Bizden hazır günde 9 retsep var. Bişisi только сыйырларга ясала. Мында кушыла салам, силос кукурузный, сенажная галетка. Өйдә бәлеш пешергәндә камырга йомырка, шикәр комы, он салган кебек, монда савытка силос, сенаж, салам салалар. Тозы акбуры да өстәлә, тәм өчен жомыда. Барысы да терлекләргә сыйфатлы азык әзерләү өчен. Монда тигез кирегә тиеш. Тигез промежутокта кирегә тиеш. Сыерның аша бетерсен, чтоб. Хадиев крестьян фермер хуҗалыгында 1500 баш мөгезләре терлек бар. Шуларның эчтән бире савым сыерлары. Аларның сөтен арттыру өчен былтыр терлек азыгы әзерләү үзәге сатып алганнар. Моңа кадәр кормораздатчик файдаланылган. Тик аның белән азыкны түгел салып булмый икән. Хәзер граммына кадәр беләләр. Ул инде экономия. Былтыргы вакытта куелмаган кормоцентрның хуҗалыгын чагыштырганда безнең ди кормага 2 ямык китә иде. Быелгы вакытта без шу вакытка шуның хәлле продуктивны салып, ямының 1,5 меңне расходовать иттек. Кыры килгән 2021 ел авыл хуҗалыгы өчен зур сынау була. Әмма биредә күрсәткечләрне арттыра алганнар. Бүгенге көндә инде менә Аллага шөкер бер сыерга 24 литр сөт савырга ирештек тәүлегенә. Бу инде без инде бу башлап җибәргәндә безнең хуҗалыкта 3 тонна 800 сөт бар. Бүгенге көндә инде без Аллага шөкер 12 тоннадан артык сөт савабыз. Уртача алганда хуҗалыклар савымны 5 литрга арттыра алган. 10га арттыручылар да бар. Моны терлек азыгы әзерләү үзәген ясаучы оешма вәкилләре раслый. Мәсәлән, инде теге елны 21 елның ел ахырында без урнаштырдык Рассвет хуҗалыгына Кумара районына инде. Аларның 1200 башка фермалары төзелгән иде. Шул 1200 савым сыерны ашатып, алар көндәлек савымны 4 кило 100-га хәтлек арттырып бетерә алдылар. Шул рәвешле 9 миллион сумлык миксер 2 айда үзен аклаган. Кукмарадагы кормоцентрларның үзенчәлеге аларның шушында ук ясалуында. Бу мондый техника ясаучы республикадагы бердән-бер оешма. Булган миксерларның без инде өйрәндек. Алар бит инде шит илдә чыккан миксерлары безнең климатка туры киләме? Аларның уңай яклары, тискәре якларын карадык инде. Күп әйберләрне кайсы берләрен үзгәртергә туры килде, үзебезнең климатка килеп. Бу эшкә районның гади технология укытучысы Азат Нәбиев алына. Мондый техниканың төзелешен өйрәнү аңа авыр булмый. Елына хәзер 10-12 не ясыйлар, арттыру мөмкинлеге дә бар. Россиягә карата кертелгән санкцияләр һәм шикләр ябылу шуңа күрә зур йогынты ясамаган. Чөнки детальләре нигездә Россиянеке. Операцион системасында Татарстан IT белгечләре ясаган. Безнең инде бу миксерның шималлары төп өлешләрен инде металлны үзебез кайтартабыз. Ул металлны инде без Удмуртиядан, Татарстаннан, Челябинскидан төрле өлкәләрдән кайтартып, үзебездә шушы төп бункерын җыябыз, шникларын җыябыз. 11 пычакның төрлесенең төрле размерында. Шниктан алып, мин кырыеннан үлчәп, мин нигә язылган дәфтәргә шуннан һәрберсен урнаштырып, градусларын китереп, үзебез тишеп, зинковайтып, менә шулай урнаштырабыз инде. Терлек азыгы әзерләү үзәге булган зур хуҗалыклар катнаш азыкны үзләре генә файдаланып калмый, шәхси хуҗалыкларга да сата. Мондый үрнәкләр Татарстанның Кукмара, Лаеш районнарында бар. Һәм әзер катнаш ризык сатып алу, салам, печән, сенажны аерым сатып алуга караганда отышлырак дип белгечләр. Димәк, икътисади яктан керем арта. Әйтик, катнаш ризык ашатмаган хуҗалыкта бер сыер көненә 10-15 литр сөт бирә ала, катнаш ризык белән 2 тапкырга күбрәк. Бер тюк аның бәясе бәйгедә 220 тора. 220 сум. 220 сумны алып кайттык, ашаттың бәйгедә сыерыбыз 30 литр сөт бирергә тиеш. Ярар 30 литр саумасын дип әйтгәндә да. Саусын 20 литр бәйгедә авыл хуҗалыгында бер среднем 20 литр алырга була. Среднем алган вакытта 30 сум дип алыйк сөтнең литрдан. 20 литрны 30 сумга тапкырлыйбыз, 600 сум чыга. 600 сум расходтан 220 кеннең ашату расходын аласың, 380 сум кисәдә калды дигән сүз. Әле бу иң зур саннар түгел. Алдынгы хуҗалыкларда 60-70 литр сөт бирүче сыерлар бар. Һәм алар сөтне 30 түгел 40 сумнан сата. Димәк, керем арта гына. Бүген республиканың 18 районында катнаш ризык әзерли торган 36 үзәк бар. Беренчеләре Мамадыш, Кукмара, Тәтеш, Балтач районнарында. Тик Татарстанда ел сайын сөт җитештерүнең 5% арттырылуы максат итеп куелуын исәпкә алсак, бу гына аз диләр авыл хуҗалыгы министрлыгында. Бу хуҗалыкларда куелганнан соң эффективностьны сизелгәчтен бу хуҗалыклар бу объем җитмәсә тагын берәрне куялар әле. Алар уже эффективностьларын күп, окупаемости бик зур, шуңа күрә киләчәктә дә калган аларга тартылалар калган хуҗалыклар.
Шуңа күрә дә республикабызда бәйінкендә мөмкинчелегебез бар бу кармавы центрларны киләчәктә дә үзгәртергә, күбәйтергә. Катнаш ризык әзерләү үзәген сатып алу, хәтта бинасын төзү авыл хуҗалыгы министрлыгының субсидияләү программасына кертелгән. Киләчәктә ярдәм тагын да артырга мөмкин. Барысы да авыл хезмәтчәннәре сыер тота алсын өчен, чөнки сыеры барның гына өстәлдә сые бар. Кукмара һәм Теләче районнарыннан Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Олег Мыльников, Адымнар.